Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роз Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. 5-нче каттан 1-нчегә кадәр су ага, 49-25 А йортындагы фатирларына ни өчен су баса? Көтеп алынган торак 63-нче микрорайонда социаль ипотека программасы буенча 257 фатирлы йорт файдалануга тапшырылды. Су этажлар буенча аккан автомат саклау җиһазлары тиешенчә эшләмәгән. Соңгы 2 ел эчендә 49-25 А йортының беренче подъездында яңгыр суы ага торган турба берничә тапкыр тишелгән. Турба өзелү авариясе яңа ел алдыннан гына булган. Әлеге хәл тагын кабатланган. Редакциягә ярдәм сорап 49-25 А йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алена Фазылова дәвам итә. 49-25 А йорты 2013 елда төзелгән. Людмила Логинова биредә яши. Аның сүзләренчә, турба бер ай элек тишелгән булган. Су барлык подъезд буенча таралган. Аның фатиры зыян күргән. Идарәче компания белгечләре акт төзегәннәр, проблеманы хәл иткәннәр, тик вакытлыча. Турбаны тулысынча ремонтламаганнар. Нәтиҗәдә фатирны янәдән су баскан. Это было в пятницу. Где-то 23:30 сосед мне начал стучать. Я вышла. До меня еще не дошло. Нет, уже начало капать, но я не поняла сначала, потому что спать собиралась. Вот мы вышли и уже подняли всех соседей. Уже с 19, нет, какой-то 18 квартира. Уже женщина тазики уже меняла. 5-нче катта яңгыр суы ага торган турба тишелгәнлеге ачыкланган. Су 1-нче катка кадәр аккан. Идарәче компаниягә мөрәҗәгать итү бернинди дә нәтиҗә бирмәде дип зарлана шәһәрдәшләр. Сантехник урынга сәгать ярымнан соң гына килгән. Но где-то 11:30 ночи нас МЧС вырубил свет, и все, до 2 часов утра мы до них, до диспетчерской, диспетчер-то трубку взяла, а больше никого не могли дозвониться. Все инстанции были, кроме ЖЭКа нашего. И МЧС был, и скорая была. Они придут там, чем-то посветят там этим вот фонариком, и все, постоят, подумают, и все. И так никто ничего не делал. 2 года уже течет водосток. Люди обращались уже несколько раз, но, по-моему, постоянно ведра у них стоят, как дождь или снег, постоянно топит. Күп кенә фатирларда абойлар купкан, түшәмнәргә, подъездагы ремонтка зыян килгән. Йортта яшәүчеләр күңелсез хәл янәдән кабатланмасын дип борчыла. Яңгыр суы ага торган турбага сыйфатлы ремонт кирәк диләр. Ремонт ливневой трубы будет произведен тогда, когда это будет возможно, когда будет доступ на кровлю и возможен ремонт примыкания кровли к ливневой трубе. Ущерб жителям будет возмещен в установленном законом порядке. Шаулыларга якын арада ремонт эшләрен башкарырлар дип өметләнәсе генә кала. Ә кыш үзенең аномаль температурасы белән шаккаттырган арада йортта яшәүчеләр чилекләрен еракка алып куймый тора. Алена Фазылова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе итеп 3-нче балалар поликлиникасы баш табибы билгеләнде. Александр Николаев Чоллыда туган, педиатрия белгечлеге буенча Казан медицина институтын тәмамлаган. Балалар поликлиникасының баш табибы вазифасында 4 ел эшләгән. Александр Николаев өйләнгән, хатыны табиб-эндокринолог, 2 баласы бар. Шәһәр сәламәтлек саклау идарәсенең элеккеге башлыгы Нияз Фатыйхов мошенниклыкта гаепләнеп вазифадан китте. Шәһәрдә социаль ипотека программасы кысаларында 63-01 йорты тапшырылды. Үз фатирларыннан ачкычларны бюджет оешмалары һәм предприятиеләр хезмәткәрләре, грант отучы табиблар һәм ятим балалар алды. Инвестор Татарстан президенты каршындагы дәүләт торак фонды. 63-01 йорты 10 катлы 7 подъезддан тора. Фатирларның гомуми торак мәйданы 16 мең ярым квадрат метр тәшкил итә. Социаль программа буенча төзелгән йорт бу микрорайонда 5-нче. Микрорайондагы торак йортларны инженер шелтәрләре белән тәэмин итү өчен дәүләт торак фонды үз акчалары хисабына су һәм җылылык, электр һәм ташландык суларны агызу коммуникацияларын төзеде. 63-01 йортын 3 айга алданрак тапшырдылар. Должен был дом быть закончен в марте только месяце, но благодаря всем тем людям, которые работали на этой стройке, отдавали себя, не считаясь ни с выходными, ни только проходными днями, вкладывали для того, чтобы развивалось. Для нас появление таких объемов, когда практически в 5 раз возрастают объемы строительства по линии социальной ипотеки, это большое огромное счастье. Барлык фатирлар сантехника, электр плитәләре, янгын сигнализация датчиклары, су, электр энергиясын исәпкә алу счетчигы һәм җылылык регуляторлары белән җиһазландырылган. Мөбарәкшиннәр гаиләсе үз чиратларын 7 ел көткән. Моңа кадәр алар әти-әниләре белән яшәгән. Безнең менә шушы квартираны җиңгәннән соң
командашанып болмайлы, бу 4 бөлмелі квартирага, шондай зур, еркен якта, кояшлы якта шатпыз, бик шатпыз. Балалар өчен дә бик күп урын, кунаклар каршыларга да бик күп урын, хатын өчен дә зур бүлмә, зур кухня, бик шатпыз. 60-нчы комплекста 3500 фатирлык 17 йорт төзү планлаштырыла. Хәзерге вакытта микрорайонда 594 фатирга исәпләнгән тагын 2 йорт төзелә. Аларны 2020 ел ахырында файдалануга тапшырачаклар. Лилия Гатина, Константин Величко, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. 2020 елда өстәмә керемгә салымны мех әйберләре, кием салым, аяк киеме һәм дарулар сатучылар түләмәячәк. Бу товарларда маркировка булуы шарт. Эшмәкәрләр өчен нинди үзгәрешләр бар? Хәбәрчебез дәвам итә. 2020 елга кадәр товарларны маркерлау системасы алкоголь продукциясенә, тәмәкегә, ювелир эшләнмәләренә кагыла иде. Хәзер бу исемлектә кием салым, аяк киеме һәм дарулар бар. Сатучылар эшне дәвам итә алмыйбыз дип борчыла. Күпләп сатып алу бәяләре артса, сатып алучылар өчен ташламалар булмаячак. Хәзер эшмәкәрләр калган маркировкасыз товарны сатып бетерергә тырыша. Люди приходят сюда не богатые, потому что каждый экономит, старается подешевле взять. И мы тут скидочку устраиваем, а вот если прочипировал и ты скинул, как оно будет, я не знаю. Беренче гыйнварда натураль мех эшләнмәләрне маркировкалау мәҗбүри. Яңалыкның уңай яклары күбрәк дип билгели белгечләр. Сатып алучылар эшләнмәләр турында бөтен мәгълүматны махсус чип ярдәмендә белә ала. Мәсәлән, материал сыйфатында инанырга яки товарның җитештерүчедән кибеткә кадәр узган юлын күзәтергә мөмкин. Маркировка – это нужная вещь, чтобы человек знал, считывал на своем телефоне информацию. В этой информации идет полностью, из какого сырья состоит, кто производитель. Это нужно для клиентов, конечно. Аяк киеме сатучылар маркировкаланган товарлар сатуга 1 марттан күчәргә тиеш. Текстиль һәм кием сатучыларының киләсе елның 1 гыйнварына кадәр вакыты бар. Февральгә кадәр эшмәкәрләр чипламаган товарны сатып бетерергә тиеш. Индивидуальные предприниматели и предпринимательские структуры должны были перейти из ЕНВД в систему хотя бы упрощенного систему налогообложения. Это, естественно, затраты. Естественно, должны появиться у них считыватели. Естественно, у них онлайн-кассы должны появиться. Это затраты. Эшмәкәрләр уңай салым системасын сайларга тиеш. Теләгән салым режимын билгеләмәгәннәр гомуми системага автомат рәвештә күчереләчәк. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шалыда ел укытучысы һөнәри осталык конкурсына йомгак ясадылар. Шәһәр этабында 66 белем бирү учреждениесеннән 132 педагог катнашты. Конкурс кысаларында укытучылар ачык дәресләр, дәрестән тыш чаралар, мастер-класслар, лекциялар үткәрде. Нәтиҗәдә төрле номинацияләрдә 13 финалист билгеләнде. Педагогик дебют номинациясендә 35-нче мәктәпнең башлангыч сыйныф укытучысы Анна Трифонова җиңүче булды. Табигый математик цикл укытучысы категориясендә 56-нче мәктәп укытучысы Рөстәм Хәлилов җиңде. Гуманитар цикл укытучысы номинациясендә 45-нче мәктәптән Рөстәм Калимуллин иң көчлесе булды. Ел укытучысы 2020 республика конкурсының зона этабы февраль башында узачак. Укытучыларның үзләренең тәҗрибәләрен күрсәтергә, үзләренең ничек эшләгәннәрен күрсәтергә һәм инде коллегалар белән бергә бу конкурс кына түгел, әле аралашу, бер-берсенең тәҗрибәсен алырга, бер-берсе белән аралашырга, нинди актуаль сорауларга җаваплар табырга. 2009 ел студентын да сайладылар. 56 студент 14 номинациядә көч сынашты. Ел җәмәгатьчесе, иҗади шәхес, ел спортчысы һәм башкалар. Финалга 36 студент чыкты. Нәтиҗәдә Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина исемендәге 33 меңлек стипендиягә Яршалы дәүләт педагогия университетының 4-нче курс студенты Диана Мусина лаек дип табылды. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән саубулашам, исән сау булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35. Нина Усатова, Александр Панкратов, Черный и другие. Народный юмор и любимые артисты. 25 января. Искрометная комедия «Любовь не картошка».